Сәлем достар! Ең яхшы җырлардан, клиплардан һәм җырчылардан торган музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Аның алып баручысы мин, Лилия Хәйруллина булам. Телефоннан сөйләшү уңайлымы? Әллә инде WhatsApp һәм Telegramда аралашумы? Җырчылар кайсы вариантны сайлый? Берничә минуттан белербез. Безнең белән калыгыз. Барыбызга да билгеле булганча, WhatsApp һәм Telegramда да сөйләшеп була. Тик интернет начар тотса, элемтә тиз өзелә. Җырчы Илнат Фархуллин да бу әйберне өнәп бетерми, шуңа күрә гади телефон элемтәсеннән генә сөйләшүне кулайрак күрә. Ә менә WhatsAppта видео аркылы сөйләшеп булганга бик канәгать ул. Илнат Фархуллин бүген популярлар арасында үз лаеклы урынын яулады. Бергәләп тыңлыйк. Quyosh bo'lib yonam, agar silasang yomg'ir bo'lib yovam, sheshlaringdan ulam, shillar bo'lib izam, o'pkalama agar soqsiz deb ketsam. Bu men eshit xarodimda yonimda, bu men qog'ilab sulashana, bu men nozlar bo'lib qo'nam senga, bu men eshitib bu men. Minnem bilen qalırga, inmeyinge kuyup birge atlarga. Eye diysen dinmet, yalgışmadım sinde, seni bəxitlidirlik güç var bitminde. Bu min işit xaradımda yanımda, bu min qağılab sulaşana, bu min nazlar bulab qonam sina, bu min işit elek bu min. İşit xaradımda yanında, bu min qağılab sulaşana, bu min nazlar bulab qonam sina, bu min işit elek bu min. Bu min nazlar bulab qonam sina, bu min eshitalik bu min. Bu min eshit xarodimda yanımda, bu min qog'ilab sulashana, bu min nazlar bulab qonam sina, bu min eshitalik bu min. Дуслар, быел узачак Татар җыры фестиваленә сезне чакырып калабыз. Әлеге зур шоу-программа традиция буенча Мәскәүдә, Уфада узачак. Һәм 17 декабрьдә Казанда искиткеч гала концерт белән тәмамланачак. Фестивальнең алыштыргысыз алып баручылары Гөлназ Сафарова һәм Искәндәр Хәйруллин булачак. Ә кунаклардан сез белгән Айдар Галимов, Илмира Нагимова, Филис Кахиров, Салават Фәтхетдинов һәм башкалар чыгыш ясаячак. Хит-парадтагы киләсе резидент Фирдус Тимаев та әлеге зур чарада булачак. Ә хәзер TNTV Production командасы белән төшергән иҗат җимешләрен бергәләп карыйк.
uzak izlerim, şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim. Min bitsine gittim küptenden, yoldaşım bularsan dedim durmuş küpkemede. Min bitsine izlip yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. Min bitsine izlip yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. Sukmaklar ikev atlagan, bäxtli boladır jirde siyu saklagan. Bizning barır yolubizdi bäxt kaplasan, Gaşık yarlar bizning gibi parlı atlasan. Min bitsine izlip yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. Min bitsine izlip yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. Tarmışlarına nurlu itesi yüse kadar, İn kışlık his bu şikanda ihlas mehebet, Yarada bilgenler için tutturmuş raket. Min bitsine izlip yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. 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 Әгер телефонға шит номер шалтыратса, сіз трубканы аласызмы? Әжірші Илнар Сайфиев андый ят номерларға жауап берерге тырышмый екен. Кирәк кеше башта язады ул. Бу атнада Илнар Сайфиев «Син барлыгын белмәгәнмен» дигән җыры белән 8нче позицияны яулады. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Яшисілер келе шындай рәхәт, Yoqtan ғына жырлап алға көңіл, Бір қайшанда ишетмәгән мұңы. Жаным білен тыям жырлайым бүген, Бұ дүнияда син барлығын білмәгәнмен, Мәхәббәтне бұ бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, Сөйүлдә безнең җанга үрмәгән бит. Бұ дүнияда син барлығын білмәгәнмен, Мәхәббәтне бұ
WhatsApp'ta иң күп нәрсә ул ясалган төркемнәр. Бигрәк тә балалары булган әти-әниләрдә алар бихисап. Мәсәлән, киләсе җырлы гаилә Рафина Ганиуллина һәм Разил Камаловлар да шул исемлеккә керә. Алар WhatsApp'ны иң уңайлы аралашу чарасы дип саный. Тик Рафина төркемнәрдә булырга яратмый икән. Мәктәп һәм бакча төркемнәрендә Разил утыра ди җырчы. Рафина телефоннан сеңелләре белән сәгатьләр буена сөйләшергә мөмкин. Телефон элемтәсе шуның белән уңайлы, кайда гына булсаң да, якын кешеләрең белән аралашып була. Җырлы гаиләнең фикерләрен ишеттек, хәзер җырларына күчик. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Кайт әйдә кайт, мәхәббәт ярына, синдә кайт күңелем, гел сине сагына. Назлы җылыңны саклый бит кочагым, дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Җырчы Динара Сәйдбатталова күбрәк телефоннан аралашырга яратуын әйтте. WhatsApp яки Telegramда андый сөйләшүне өнәп бетерми, чөнки алар начар тоту сәбәпле элемтә гел өзелә икән. Динарага WhatsApp'та иң ошаганы ул тавыш яздырып җибәрә алу. Иң ошамаганы узак минутлы видеоларны җибәрә алмау. Бу очракта әлбәттә Telegram ярдәмгә килә. Җырчының кайсы мессенджерлар белән кулланганын белдек, хәзер хит-парадта катнашкан җырын тыңлыйк.
Sağışlarga solma özüngini Yazmış şulay gümür yazgan iken Sabır et seni bul özümele Yılama seni balam men ketkeştim Yazmışlarını börük korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye buylama Yılama seni balam men ketkeştim Yazmışlarını börük korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye buylama Yılama sen balam men ketkeştin Ağır bulur sena sığılma Sen de men adıga okup dursan Menim haller yaxşı bulurla Ertan erdük terezene kelip Jiller bulup teres qoğırman Balalarım sağ selametdir Men janıma dava tabırman Yılama sen balam sabır bulsin Durmuşunu qora alğa bar Yana şängde senin tuğanlarың Segen yarың bulur sen apar Min köklerden sena bäxit dilep Düşlerine kelip kirermen Ağırlıklar sena tidirmişe Yana şängde saklap yürürmen Min köklerden sena bäxit dilep Düşlerine kelip kirermen Ağırlıklar sena tidirmişe Yana şängde saklap yürürmen Ağırlıklar sena tidirmişe Yana şängde saklap Келесі жыршы Илдар Насыров көптен түгел қызықлы хәлгә юлыга. Аңа билгесіз номер шалтыраткан. Тик Илдар андый номерларга җавап бирми икән. Тик бу номер 3-4 тапкыр шалтыраткач, жыршы аңа җавап биргән. Шалтыраткан кеше үзен полиция хезмәткәре булам дип таныштырган һәм Илдарны гаепли башлаган. Ләкин бәхеткә бу кеше мошенник булып чыга. Илдар моны шунда ук аңлап ала. Шуңа күрә мондый номерлар шалтыратканда бик уяу булырга кирәк, дуслар. Ә без дәвам итеп Илдар Насыровның җырына күчәбез. Игътибар экраннарга. To'lg'an, jaylar jitga jiymesh bir
Білесігіз келсе, телефоннан 2 минуттан артық сөйлешерге кеңеш ителмей екен. Сөйлешіп тоқтағаш, телефонны кем дегенде 15 минутқа шетке алып қойырға қошалар. Білгішлер көбірек телефоннан сөйлешуні түгіл, язышып, аралашуны оңай көрем. Чөнки телефон құлақларға якын тұрырға тиеш түгіл деп әйтәләр. Бу кеңешне истә тотып, хит парадны алга таба дәвам итәбез. Шулай ук сезне тапшырубызның елмаеп торучы партнеры Сочи стоматологиясы белән таныштырам. Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре тешләми. Чуйкова 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашкан. Чираттагы резидентны каршы алабыз. Илдус Садыков сезнең экраннарда. Орысың мына иже көз ошылай екен бе? О. Кімсің ол? Ғафу еттіңіз. Сам здравствуйте. Ильдус Фаритович қой работает мында? Здравствуйте, в 210. Атыңда. Сен оған қысыңадан қашын қайттан? Кеше. Беремін саңа кеше орысың орын. Сен оғы с***айман әйтінде орысың орын. Пеге тидіра қойдамыз тезгіне. Көшетеміз саңа оғы кеше. Ненде ішті? Не ішті? Беремін саңа ішті орысың орын. Үйе! Қоя кеттің бұяққа. Үйде орысың орын. Отла! Көрсетілміз саңа олға қойтмағаның орысың орын. Oya ide avulga qo'yamiz tizgina o'tar. Barqinimiz shu. Yurlar shunda. Ko'rsatilmasa avulga qo'ymagan. Shisang olishing kerak. Бар жанымны яқты, сағыш басты. Күннәрімнің ямы кетті, йқыларым да қашты. Бар хисләрім ярыларынан ташты. Қайтам инді ауылыма, қайтам инді ғазиз туған яқыларыма. Ауылым түшіме керіп түннәрін саташтыра. Бұлын шешкесі дейма, тұр қызылары сағындыра. Қайтам инді Шит болыман бір қашаныда, туған түбәгімді. Сүйі ұтты яши ерегімді. Қайтам инді ауылыма, қайтам инді ғазиз туған яқыларыма. Ауылым түшіме керіп түннәрін саташтыра. Бұлын шешкесі дейма, тұр қызылары сағындыра. Қайтам инді Yaqlarıma, avulum düşüme kerip, günlerin sataştıra.
Ania iysenmi? Oğlum isenme, nişi hallerin? Rahmat Ania, yaxşı. Oğlum, avulga koytu turunda uylamadın meli. Anda seni avuldaşlar, dostlar, tuganların bütünüsü sağınıp giteli. Uylu minde Ani, minde sagındım. Minde. Ayta minde Ağlıma Ayta minde Aziz tugan yakılarıma Şunda eşlep şu jirde Bəxetimni tabarmın Ağlımın tarixına Yana yollar yazarmın Ayta minde Telefonның трубкасын алгач, гадәттә «Алло» дип җавап бирәбез. Тик белгечләр «әйе» яисә «тыңлыйм» дигән сүзләргә алмаштырып сөйләшергә киңәш итәләр. Музыкаль коймак хит парадына әйләнеп кайтык, дуслар. Тагын бер җирле гаилә Линара Баталова һәм Марат Галимовны каршы алабыз. Алар да сөйләшәсе, серләшәсе иде дип җырлый. Тыңлыйбыз сүзләрен. Bir sözüm var sina әйтеләсе, bir oyım var sina җиткерәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Бүләгем бар сиңа биреләсе, күрешәсе иде күрешәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, берләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, берләшәсе иде сөйләшәсе. Җырларым бар сиңа җырланасы, бар хикәям сиңа сөйләнәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гышкым бар белгертәсе. Ашым калды сиңа элгертәсе, күрешәсе иде күрешәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гышкым бар белгертәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, берләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, берләшәсе иде
Җырлы гаилә Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар күбрәк WhatsApp яклы икән. Гел юлда яки эштә булу сәбәпле аларга телефоннан сөйләшүе уңайсыз. WhatsApp'та хатны укып һәм язып, тавышны яздырып һәм тыңлап булам. Шулай ук WhatsApp'та сторислар куярга һәм башка кешеләрнекен дә карарга мөмкин. Үзе бер кызыклы дөнья ди җырлы гаилә. Ә менә фото-видеолар җибәрер өчен Хайретдиновлар һәрвакыт Telegram-ны сайлый. Бу аңлашыла да, чөнки Телеграмда уларның сыйфаты үзгәрми, яхшы килеш сакланып кала. Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар гел яңалыкка омтыла. Хәзер яңгырашак җырлары бу сүзләрне исбат итәр. Тыңлыйбыз. Yaşar şiirde, tiksin direk, tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin direk. Jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge. Tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin direk. Tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin direk. Aşağılarda matürünler üsse yemle şeylerine. şevşekleri atsın için sular girek siberge. Tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin direk. Tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin direk. Taşlar irten sayrı kunup dalga direkke. Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte. Tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin direk. Tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin direk. Яңа чыккан тапшыруларны карарга өлгермәдем дип борчылма. Безнең сайт 24 сәгать буена эшли. Социаль челтәрләрдә дә яңалыклар һәр даим чыгып тора. Языл һәм күзәтеп бар. Музыкаль каймак хит парадының 9 иң яхшы җырын һәм клипларын карадык. Тагын бер катнашучының исемен яңгыратыр вакыт җитеп килә. Тик башта барлык резидентларны да карап чыгыйк. Ишет қарадым да яныңда, бұл мен қағалап солашына. Бұл мен назлар болып қолдам сына. Бұл мен ишет әлі, бұл мен. Meni bitsini izlib yaratam. İsmini ko'nglimdan kunda yangratam. Meni bitsini izlib yaratam. İsmini ko'nglimdan kunda yangratam. Hey! Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen, mehabbetni bu baxtini ko'rmaganman. Quyosh ekan zangar ko'kda suymagandik, suyuqda bizning jonga urmagandik. Mehabbet yarına qoy deyip çağıran, jillarga yarib borimni ortidan, yıllarni
Sizning WhatsApp'tагы үзең турында кыскача мәгълүмат дигән өлешкә игътибар иткәнегез бармы, дуслар? Икенче төрле итеп әйтсәк, андагы статуслар күп төрле. Мәсәлән, кемдер смайлик куйган, икенчеләр мин йоклыйм, борчымагыз, яки мин эштә, вакытым юк дип язган. Киләсе җырчы дөресрәге музыкаль каймак хит парадының бу атна җиңүчесе Рифат Зарипов та үзенчә оригинал итеп уйлап тапкан. Аның WhatsApp'тагы статусында "Хәзер язам" дигән язма тора. Бу сүзләр туры киләме, юкмы, аңа хат язганнар гына беләдер. Без абсолют җиңүчене Рифат Зариповның җырын TMTV Production командасы белән төшергән клибын куеп җибәрәбез. Игътибар экраннарга, дуслар. Dünya bulgaç enikey barsı bular Biraz gına şiddet turabız Sina qaytqaş qına irkelenip Bişikdägi sabıy bulabız Bugünde biti enikey Yerimiz qanat aslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz qaytırбыз birge jıyılıp Mürjelerden tağın tütün çığa İşinde temli beliştir Zor zor itip bizge kisip birdin Keşkenesiz senin eleştir Bugün de biti enikey biz yerimiz Qanat aslarına birge jıyılıp Tuğan yaktan жылы jiller ise Ellenkey munşa yakkanımı Günü tünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopkanı Bugün de biti enikey yerimiz qanat aslarına sığınıp
бірге жиылып. Хит-парадның жеңушісін белгіледік, жырлар тыңладық, клиплар қарадық. Саубуллашыр вақытта жетті, дуслар. Сіздің білән мен Лилия Хайруллина булдым. Келесі ұшырашуларға қадар йылмайып кіліп яшәгіз. Йылмаюны матур итәргә Сочи стоматологиясы ярдәм итәр. Кулай бәядән сыйфатлы материаллар. Телефоннары 206 57 25. Күрешербез. Пока-пока.